Аяклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Әлмәт пенсионерлары Республика спартакиадасы җиңүчеләре. Казан-Оренбург юлында ДТП, бер бала вафат. Әлмәт-Ознакай төбәк әһәмиятендәге автомобиль юлын ремонтлау төгәлләнде. 29 июньдә баш калабыз Казанның КАИ Олимп мәдәният спорт комплексында пенсионерларның третий возраст Республика спартакиадасы узды. Спорт бәйрәмендә республикабыздан 12 команда катнашты. Спартакиада 6 спорт түрі буенча узды. Җиңел атлетика, өстәл теннисы, полевая стрельба, йөзү, дартс, катнаш эстафета. Шулай ук һәр катнашучы ГТО нормаларын үтәүдә катнаша алды. Әлмәт пенсионерлары шуларның 4 түрендә лидерлар булып, Республика спартакиадасы җиңүчеләре дип танылган. Вчера у нас 29 июня 2021 года состоялась отчетная конференция за 5 лет. Мы там подводили тоже итоги нашей работы по спорту, активного долголетия. И вот именно в этот день наша сборная выехала на спартакиаду в город Казань. И мы заняли первое место. Все пенсионеры у нас, и ФОПки, и организации, все участвуют в этих спартакиадах. Все наши пенсионеры, все они активные. И гимнастические такие у нас занятия, и фитнесовские занятия. У нас даже есть группа танцев. 29 июнь көнне 17 сағат 05 минутта Казан-Оренбург юлының Әлмәт районына кергән өлешендә Лада 21-31-00 автомобиленең 1975 елгы йөртүчесе юл йөрү кагыйдәләрен бузып, Казан-Оренбург Мәмәт юлында сулга борылганда каршы яктан килүче 1965 елгы йөртүче руль артында булган ГАЗ-32-213 машинасына юл бирмичә берлешәләр. Әлеге ДТП нәтиҗәсендә Лада 21-31-00-ның 2008 елга пассажиры алган тән җәрәхәтләреннән урында ук вафат була. 1984 елда туган Лада 21-31-00 автомобиленең алда уң як утыргычта утырган пассажиры күп төрле тән җәрәхәтләре белән Әлмәт шәһәренең медико-санитар частенең нейрохирургия бүлегенә госпитализацияләнә. Ул куркынычсызлык кайышын эләктермәгән була. 1981 елда туган Лада 21-31-00 автомобиленең артта уң як утыргычта утырган пассажиры да күп төрле тән җәрәхәтләре белән Әлмәт шәһәренең медико-санитар частенә нейрохирургия бүлегенә госпитализацияләнә. Ул да куркынычсызлык кайышын эләктермәгән була. Лада 21-31-00 автомобиле йөртүчесе транспорт чаралары белән идарә итү хокукына ия булмаган һәм исерек килеш руль артына утырган була. Бүген иң күп һәм үлемгә китереп чыгара торган юл транспорт хәрәкәтләренә китерә торган сәбәпләрнең берсе каршы як хәрәкәт полосасына чыгу. Агымдагы елның узган 5 ай нәтиҗәләре буенча Әлмәт районы территориясендә шул сәбәпле 12 юл транспорт хәрәкәте булган. Аларда 4 кеше һәлак булган, 18 төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. Әлеге хукук бузуларны ачыклау өчен Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге тарафыннан тоннель операциясе үткәрелде. Тулырак алдагы сюжетта. 28 июнь көнне юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуларны ачыклау буенча Әлмәт ЮХИДИ бүлеге тарафыннан машина йөртүчеләрен масса күләм тикшерү узды. Әлеге операция барышында 8 хукук бозу очрагы ачыкланды. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозып, каршы як юлга чыгу өчен 5000 сум күләмендә административ штраф яки 4 айдан алып 6 айга кадәр транспорт чаралары белән идарә итү хукукыннан мәхрүм итү каралган. Россия Федерациясының административ хукук бузар кодексының 32 статьясының 1 өлеше нигезендә административ штраф салу турында карар законы көченә кергәннән соң 60 көннәсендә соң калмыйча түләнергә тиеш. Вакытында түләнмәгән штраф өчен әлеге сума 2 тапкыр арттырып, әмма 1000 сумнан да ким булмаган күләмдә административ штраф яки 15 тәүлеккә кадәр административ арест яки 50 сәгатькә кадәр мәҗбүри эш каралган. Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган өчен түләнмәгән штрафлар турында мәгълүмат алуның иң оператив суларының берсе. Татарстан Республикасы дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталының шәхси кабинеты аша административ җаваплылыкка тарту турында карарларның күчермәләрен алу. Электрон карарлар алу сервисы бушлай күрсәтелә һәм шәхси вакытны яңа калдырырга ярдәм итә. Шулай ук карарның күчермәсен алу өчен почта бүлекчәсенә бару зарарлыгы юк. Порталда закон бозу турында карарны һәм тулырак мәгълүматны шул ук көн алырга мөмкин. Порталның өстенлеге булып, ташламалы чорда, ягъни 15 көн эчендә сумманың яртысы күләмдә штраф түләү мөмкинлеге дә тора. Россия Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге юл хәрәкәте кагыйдәләре бозган өчен штрафларны вакытында түләргә тәкъдим итә. Алсамирова, Надежда Сауленко, Айдар Кабиров, Яңгылар вакытлы телекомпаниясе.
Әлмәт районында Әлмәт-Ознакай төбәк әһәмиятендәге автомобиль юлын ремонтлау төгәлләнде. Эшләр 20,9 километрдан 22,9 километрга кадәр куркынычсыз сыйфатлы юллар милли проекты буенча алып барылды. Юл 3 техник категория нормативы буенча 2 хәрәкәт полосасы һәм 7 метр киңлектәге хәрәкәт полосасы белән проектланган. Ул Елгабаш, Актүбә һәм Мәлбагыш авылларын тоташтыра. 2021 елда милли проект буенча Татарстанда 96,7 километр төбәк әһәмиятендәге автомобиль юллары ремонтланачак. Бу норматив халәтнең 48,2% тәэмин итәчәк. Россия президенты Владимир Путин бурычлы һәм аның карамагында булган затлар яшәеше өчен кирәкле минималь киремнең кагылгысызлыгы турында законга кул куйды. Документ хокукый мәгълүматның рәсми интернет порталында урнаштырылган. Бурычлының тулайым ил буенча хезмәткә яраклы халыкның яшәеш минимумына тигез булган хезмәт хакы һәм башка киремнәре башкарма документлар буенча түләттерү мөмкин булмаган мөлкәт исемлегенә кертелгән дип новелла билгели. Хәзер бурычлы кеше федераль суд приставлары хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә һәм минималь яшәү минимумына тиң сумманы 2021 елга ул 12702 сум күләменә билгеләнгән алып калырга ярамый торган исәпне күрсәтергә хокуклы булачак. Әгәр бу күрсәткеч гомум Россия күрсәткеченнән югарырак икән, нәкъ менә шул исәпкә алынырга тиеш. Хәер, бу хокуктан алиментлар түләттергәндә, сәламәтлегенә, туендыручының үлеменә һәм җинаятькә китергән зыянны кайтарганда файдаланырга ярамый. Тәрбияли торган кешеләре булган очракта бурычлы кеше ай сайын яшәү минимумнан артып киткән күләмдә хезмәт хакын һәм башка киремнәрне түләүдән яклау турында гариза белән судка мөрәҗәгать итә ала. Җәйге матур көннәрдә табигать кочагына ял итәргә ашкынсак та, анда без хуҗа түгел икәнне онытмаска кирәк. Үзебезнең ихтыяҗларны канәгатьләндерергә теләп, хайваннарның тынычлыгын борчырга хакыбыз юк. Бигрәк тә еланнар белән очрашмавың хәерле. Ни өчен шулай? Елан кайларда яшәп, нинди очракта һөҗүм итә? Елан тешләгәндә нишләргә? Бу һәм башка сорауларга җавапны Алсу Нуриева эзләде. Еланнар бөтен җирдә, урманнарда да, болыннарда да яши. Еш кына агылы еланнар кешеләрдән ераграк тора, торакка якын килми, шау-шудан курка. Тик искәрмәләрдә була. 64 яшьлек Разыл Шәмсуллинның нәкъ шундый очрак. Ул 2 ел пенсиядә, әмма өйдә ял итеп утырырга гадәтләнмәгән. Аның зур бакчасы бар. Анда ул үзе һәм якыннары өчен төрле яшелчә үстерү белән шөгыльләнә. Шулай бер матур иртәдә теплицаны тикшерергә килгәч, еланга тап була. Койрагына төртәм, миңа таба бирла. Хәзер мен тотында дигәне корык башагына башыннан тотам дип баш илешеннән тотам дип булай итәм, ул булай сикерә миңа, менә сикерә ул тешләргә маташа, шундый җылан иде. Менә 80 сантиметр. Шуңа күрә җиләк-җимеш яки гөмбә җыярга барганда дөрес киенергә, калын чалбар һәм озын кунычлы аяк киеме кияргә кирәк. Еланны тотарга яки аның белән уйнарга тырышмагыз. Элек бит еланнарны тоткалаган бар инде, яшь чакта пишпишән чапканда урман кырыйларын. Лектереп алдында ул тез генә менә булай итеп, менә булай борылды да мине менә шуннан тешләде. Менә шушы бармагымны, шушы перчатка аша тешләде. Разыл абыйның кулы шешә башлый. 3 сәгатьтән Үзәк район хастаханәсенә китә. Анда ул 3 көн дәвамында дәвалау ала. Җәйнең иң рәхәт һәм җилекле сезоны башланып китте. Кая карама җиләк саталар, алалар һәм җыялар. Тик җиләк җыю сезоны артыннан елан чагу сезонында ияреп йөри. Герпетологлар әйтүе буенча, елан үзе беренче булып беркайчанда һөҗүм итми, ләкин аңа кагылып китсәң, ул сине һичшиксез тешләячәк. Әлегә кадәр Татарстан Республикасы территориясендәге ярдәм күрсәтү үзәкләрендә елан агуыннан үлү очраклары теркәлмәгән. Елан тешләп килгән очракларның бөтенесендә азагы яхшы тәмамланган. Тик һәр вакыт шуны истә тотарга кирәк. Әгәр дә елан муен яки баш тирәләрен тешли икән, бу үлемгә китерердәй зур риск булып санала. После укуса змеи Әгәр сезне шулай да елан чаккан икән, паникага бирелмәскә тырышыгыз. Паникага бирелеп йөгереп йөрүдән агу организмга тизрәк тарала. Агуны суырып алырга тырышу киңәш ителми. Тешләгән урыннан 10 см өстә жгут салырга мөмкин. Бу очракта иң мөһиме зыян күрүчене мөмкин кадәр тизрәк хастаханәгә китереп җиткерү. Әгәр сездә елан белән очрашу булса, гади кагыйдәне исегездә тотыгыз. Еланнар беркайчанда беренче булып һөҗүм итми. Алсу Нуриева, Айдар Кәбиров, Яңалыклар вакыты, Әлмәт-Луч телекомпаниясе. Ознакайда медицина хезмәткәрләренең сабан туе булып узды. Бәйрәм тантаналы төстә Шкаповка ял базасында үткәрелде. Әлеге чарада безнең хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина да булды.
Хезмәте барның хөрмәте бар диләр. Халыкка хезмәт итүче, халык сәламәтлеген кайгыртучы, изге күңелле медицина хезмәткәрләре бүген Сабантуй бәйрәмендә ял итәләр. Аларны сәламнәргә һәм тәбрикләргә район җитәкчелеге дә килде. Әкияттә генә була торган хозурлык, тирә-юньдә яшеллек, саф һава, кирәк икән сулыгы, кирәк икән чишмәсе бар. Менә шундый гүзәл табигатьле урында ак халатлы шәфкать ияләре үзләренең һөнәр бәйрәмнәрен билгеләп Сабантуй үткәрделәр. Чараның хөрмәтле кунагы Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин барлык хезмәткәрләрне дә һөнәри бәйрәм белән котлады. Гаилә иминлеге эшләрендә уңышлар теләде. Безнең алдыгызда баш иябез, исән-сау булыгыз, ширләмәгез. Халык һәр вакыт рәхмәтле булсын. С праздником, бәйрәм белән рәхмәт сезгә. Күп еллар фидакар хезмәт куйган һөнәр ияләренә мактау кәгазьләре, грамоталар тапшырылды. Иң алдынгылар район оешуга 90 ел тулу уңаеннан әзерләнгән медальләр белән бүләкләнде. Медаль алучыларның берсе Радик Гараев. Күп еллар теш кую буенча техник булып эшли. Тормыш иптәше белән студент елларында танышканнар. Мәхәббәт җимешләре кызлары да әти-әнисенең эшен дәвам итәргә тели. Быел 11 сыйныфны тәмамлап, медицина университетына укырга керергә җыена. Без шушы олы дәрәҗәле бүләкне үзебез акларбыз дип ышанып калабыз. Бүтән булган коллегаларымны шын ихлас күңелдән шушы бәйрәм белән котлап китәсем килә. Авырмасыннар, сау сәламәт булсыннар. Кеше өчен жан атып, үзләренең семьяларын читкәрәк куеп, тырышып, үзләренең эшләрен актив башкарганнары өчен бик зур рәхмәт. Сәламәтлек өлкәсендә кыю хезмәт куючылар матур итеп ялда итә беләләр. Гаиләләре, якыннары белән бергәләп төрле конкурслар оештырдылар. Бәйгеләрдә көч сынаштылар алар. Бәйрәмдә барлыгы 422 кеше катнашты. Ежедневно выполняется. Куйган хезмәтләре өчен коллегаларыма зур рәхмәт сүзләре җиткерәм. Бүгенге бәйрәмгә барысы да гаиләләре белән килгәннәр, кәефләре күтәренке. Авыр чорларны кичердек. Пандемия вакытында барлык хезмәткәрләр дә үз вазифаларын лаеклы башкарып чыкты. Бүгенге көндә коллективта 80% кеше шул исәптән үзем дә вакцина ясаттык. Барыбызга да вакцина ясатырга кирәк. Бу пандемияга каршы торуның бердән-бер чарасы. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык телим. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Республикабыз районнарында барлык Сабантуйлары узгач кичкенә генә 50 кешелек авылда да авыл халкы җыелышып күркәм гадәтне дәвам итеп бәйрәм итәргә ярата. Шундый авылларның берсендә Камыелга авылында узган ялларда барлык авыл халкының ярдәме белән гөрләтеп Сабантуен билгеләп үттеләр. Алдагы материалыбыз шул хакта. 100 еллык тарихы булган бер урамнан торучы Камыелга авылы халкы чыннан да татулыгы белән аерылып тора. Биредә бергәләп өмәләр ясыйлар, чишмәләрен тазарталар. Авыл һәм шәһәрләрдә Сабантуйлар үзе беткәч туган тумача күрше күлән җыелып бәйрәм итүдә ел сайын кабатлана торган күренеш биредә. Кем белән генә аралашма, бердәмлектә көч диләр. Бер-берләренә я туган, я кода-кодагый булган Камыелга авылы халкының ишекләре дә, күңелләре төсле һәрвакыт ачык. Камыелга авылы Сабантуенда дәртле биюләр, җырмың, күңелле уеннар белән үрелеп барды. Авыл халкының дус тату, күмәк булуы шуннан күренә. Сабантуй уздырыласы мәйданында халык үз көче белән яңарткан. Биюче кызлар Тайсуган авылыннан, Бишмунчадан килгәннәр, егет һәм кызлар дәртле биюләре белән авыл халкының күңелен күтәрделәр. Моңлы гармун тавышы белән үрелеп барган кичкенә генә Камыелга авылындагы Сабантуй мизгелләре авыл халкының күңелендә әле озак вакыт сакланыр. Хирай Юнусова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншина һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.